Рәхмет башта Луиза. Жейнің соңғы айында не қадар іш эшләп бітірге керек? Балық тұтарға бардығызмы? Бұлыңға шығып пикник ұйыштырдығызмы? Қияр помидорлар тұзлап үлгірдігізмі? Бұл жай күнәрінің 1 минутында бұшқа сарып етесі келмей, саулармысыз? Әссәләму алейкум, хөрмәтләребез. Шыннан да әлі қайшан ғана күзгі үмәләр ясап, жай жеткенін күткән едік, инде тизден қабат күзгі яңғырлар шырына яқынлашабыз. Вақыт узған сайын һәр мизгел, һәр минут қадірлерек бола башлай. Лаиш районының Атабай ауылы бүгін язучылар һәм журналистлардан торган зур делегацияны кабул итте. Монда әдәби, мәдәни, спорт бәйрәмен Фәйзуллин йөзүләре уза. Йөзү ярышлары гына түгел, фикердәшләр, укучылар белән очрашу урынында бу. Фәйзуллин йөзүләре быел 44-нче тапкыр узды. Инде урамнарда жырлап, гөрләп баралар. Әйдәгез шуларны карыйк әле. Кайбыш районында узган кичке уеннарда Динә Саттарова катнашып кайтты. Кабакны коймак белән томалап пешергәндә тәмерәк була. Аш-су остасы Ризда Хусаиновадан тагын бер ризык рецепты. Республикабызда 170-тән артык милләт вәкиле яши. Аларның бөтенесенә дә игътибар бирергә тырышабыз. Гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен күрсәтүче чаралар да аз түгел. Шуларның берсе Кайбыш районында узган кичке уен. Біздің ижад төркеме дә бу районда яшәүче төрле милләт халыкларының гореф-гадәтләрен, мәдәниятен саклап калу, аларны киләчәк буыннарга җиткерү максатыннан үткәрелгән кичке уен фольклор бәйрәменең шаһитләре булды. Кичке уен исме генә нидра. Көтәсезне Кайбыш чаклары. Улы Кайбышта күркәм гадәткә әверелгән кичке уен бәйрәме республика күләм дәрәҗәдә уздырыла. Әдәм баласының туганнан алып үсеп, бу җиткәнгә кадәр уеннар зата бара. Хәрәкәтле, җырлы, биюле уеннарның төрлесе була. Олар күңел ачу, ял итү, организмны чыныктыру, танышу, кавышу кебек функцияләрне үтәргә мөмкин. Татар халкының драматик иҗаты һәм уеннарына игътибар, аларны күпләп бастырып чыгару татарларда 19 гасырда башлана. Бүген дә аларны кайтару, игътибар бирү күркәм гамәл. Улы Кайбыш авылы урамнары бүген гөрләп торды. Биредә кичке уен булачак. Һәм анда 4 милләт җыела. Инде урамнарда жырлап, гөрләп баралар. Әйдәгез шуларны карыйк әле. Крәшен, рус, чуаш халкы уеннары бер мәйданда. Кайбышта алар дус гаилә булып яши. Кичке уен нәкъ менә берничә халыкның борынгыдан килгән мәдәниятен күрсәтү өчен формалаша да инде. Biz күп милләтле халык белән яшибез. Үзебезнең авылларыбызда инде һәрбер авылда кичке уен үзенең күләмендә кичерәк миндә ул кичерәк авылда кичерәк иттереп, зорак авылда зорак масштабта үтте инде кичке уеннарыбыз. Инде гомумән әйткәндә йомгаклар өчен без инде үзебезнең район үзәгенә менә шундый матур мәйданыбызга чакырып, монда инде бер нәтиҗә ясарга дип җыелдык. Чөнки үзебезнең тирә күрше районнарыбызны чакырдык. Менә аларга да бик зур рәхмәт. Бүген Шүпрәле районы килде, Буа районы, Әтнә районнары килде. Безне тагын да әйтергә кирәк, байытырга безнең тагын да. Бу бит инде кичке уен нәрсәне аңлата. Менә татар милләтендә үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне, мирасыбызны саклый торган йолаларның берсе дип саныйм мин моны. Чөнки без менә әле урта буын кешеләре дип әйтергә кирәк. Без дә шул үзебезнең гореф-гадәтләребезне үзебезнең яшьләргә бирмәсәк кем бирерсең? Шуның өчен бу бик зур чара дип саныйм мин моны. Бу кирәкле чара, кирәкле шундый матур бәйрәм. Без моны киләчәктә дә дәвам итәбез. Инде менә бик зур рәхмәт әйтәм мин үзебезнең мәдәният министрлыгына. Алар инде матур итеп хуплап безне теге күтәреп алдылар. Киләчәктә дә республика дәрәҗәсенә күтәреп, матур итеп, минем уйлавымча, кичке уен безнең Кайбыш районыннан чыккан, Кайбыш районының бренды дип калыр дип ышанып калам. Кичке уен монда традициягә кергән. Биредә һәркем үз өлешен кертә. Уеннарга хәтта күрше районнардан да киләләр. Бу чарага Әтнә районыннан килдек. Бу чараны без Кайбыш мәдәният бүлеге җитәкчесе Рәмилә ханымнан ишеттек. Ул менә инде 7 ел рәттән шушындай матур бездә чара үткәрелә диде. Һәм әлбәттә инде без бу чакыруны бик куанып кабул иттек.
әзерләнеп, үзебезнең әтнәнең иң матур номерларына, иң матур җырчыларын, иң уста баянчыларын алып, менә шушы фестивальдә катнашырга дип килдек бүгенге көндә. Мы приехали из Држановского района, услышали, что у вас такой великий праздник района, мы не могли не приехать. Всех поздравляем с праздником счастья, радости, улыбки, чтобы в вашем районе родились одни дети, чтобы ваш район многодетным. Вообще вас люблю. Хайбицы, привет! Bizning endi bu kishki o'yinda endi ko'rganingizcha turli millat xalqi qatnasha bit endi kirashini, rusi, tatari, mishari barisi birga do'st tatu bo'lib o'zlarining urf-odatlarini, yilalarini ko'rsatdilar, jurlarini ko'rsatdilar. Endi kelajakda da mana shu kishki o'yinimiz davomli bo'lsin degan tilakda qolamiz. O'shalarsiz do'stlar ishda yashagan nasib bo'lsin. Мен сукланып кайтып киттем узган елда, бу елда никадәр гореф-гадәтләр искә алына, йолалар, традициялар һәм шунсына сукланам. Ничә төрле милләт вәкиле, ничә төрле милләт халкы бер-берсе белән аралашып, дуслашып һәм үзләренең гореф-гадәтләрен, йолаларын бер-берсенә күрсәтәләр. Бу үзенә күрә бер традиция, шундый матур һәм бу теге дәвамлы булсын иде. Кичке уен күп милләтле халкыбызның гореф-гадәтләрен, матур йолаларын саклауда башлангыч булсын, яңа матур эшләргә рухландырсын иде. Манзара тапшыру өчен Динә Саттарова, Андрей Корсинский. Һава торышы безгә Аллага шөкер мәрхәмәтле язы көттөреп килсә дә, җәй рәхәтләнеп кыздыра. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә баулы Азнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 30 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама ярчалы Алабугада болытлы температура 31 градус. Төньякта Актаныш Әгерҗе Менделеевскида аязучан болытлы һава җылылык 31 градус. Төньяк-көнбатышта Арча Кукмара Балтачта урын белән кыска вакытлы яңгыр 30 градуска кадәр җылыта. Көньяк-көнбатышта Булгарбай Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава 31 градус җылы. Чистая Нурлат Мамадышта эссе 30 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми, шулай ук эссе һава торышы саклана. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 30-31 градус җылы. Җил көньяктан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 50%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, җәйләрегез матур үтсен. Халыкара мөселман киносы фестивале Казанда 7 сентябрьдән 11 сентябрьгә кадәр узачак. Моңа кадәр оештыручылар белән дә, иҗат төркемнәре белән дә зур вакыйга хакында әңгәмә алып барачакбыз. Бүген студиябыз кунагы режиссер Марсель Махмутов. Ул Халыкара мөселман киносы фестивалендә Габдрахман фильмы белән катнаша. Исәнмесез? Марсель, сәлам, хуш килдең. Исәнмесез. Бу беренче генә эш түгел, беренче генә катнашу да түгел. Төрле җиңүләр бар сезнең эшләрегез арасында. Менә иң башлап шуны беләс килә. Ни өчен нәкъ менә кинога кирип китәргә булдың? Без аңлыйбыз, синең театраль белең дә бар, театрда эшләгән тәҗрибәң дә бар. Ник менә нәкъ кино? Театраль студияда бар. Иҗат кешесе буларак син аңларга тиеш алмас. Миңа иҗатта бер направлениедә гына ничектер хәрәкәт итү бераз гына күңелсез. Мин үземне төрле направлениеләрдә сынап карыйсы килә һәм бер урында тыныч кына утыра торган кеше түгел мин. Шуңа күрә анда кинода, театрда һәм калган иҗат белән бәйле күренешләр. Габдрахман фильмы. Нәрсә турында кыскача эштәлеге асылы бәлки? Габдрахман әфәнде әлегедә көнне 100 яшен тутырып, матур итеп яшәп ята, Аллага шөкер. Бу безнең танылган җырчыбыз Габделфәт Сафинның әтисе. Ул 83 яшендә көндәлек язган булган. Шушы сугыш вакыйгаларынан соң
Сібірде, тайгада отырып шыққан вақиғаларын бүтінісін бәйнә күнделікте жазған. Бір күні Ғабділфәт әфәнді меңа мәрәжағат еткеш, бұл бит кино түшірірлік күнделік дегеш, біз енді мұны шынлап та кино етергіге тырышып қарадық. Дұрысың әйткенде бір 5-6 сценарист белән эшләгәннән соң, аларга ничегрәк язарга кирәклеген аңлатканнан соң, мин бу фильмның сценарийсын үзем язарга булдым. Үзем төшерергә булдым. Тыйнак кына. Менә кинода бит ышандыра белү кеше. Гомумән һәрбер иҗатта ышандыра белү кеше кирәк. Ул театрны алыкмы инде, башка эстрада юнәлешен алыкмы. Менә үзең менә сценарий язу, тыймлау, киноны төшереп кешеләрне ышандыра алу. Бу үзеңә каян килә дип уйлыйсың? Әле махсус кино юнәлешендә профессиональ белем булмаган килеш. Беләсезме, бу әлбәттә иң беренче интуициядыр. Икенче әлбәттә бу иң мөһиме тәэсир итү. Кешегә, тамашачыга тәэсир итү. Без беләбез, иҗатның һәрбер юнәлеше ул иң элек әлбәттә кешегә тәэсир итүгә корылган. Әгәр дә син эшләгән эшең ижад җимешең кешегә нидә булса тәэсир итә икән, безнең очракта әйбәт тәэсир инде. Шулай бит. Бу очракта монда миңа калса уку белән генә шикләнергә кирәк түгел. Дөрес. Менә фильмга кабат әйләнеп кайтсак, димәк, бу танылган җырчының әйтисенең тормышына, көндәлегенә таянып төшерелгән эш. Кайсы елларны кылачлый ул үзендә, нинди вакыйгаларны кылачлый? Габдрахман әфәнде 18 яшендә сугышка китеп барган. Сугышка килү белән бераз гына ярты ел учебкада булганнан соң, ул беренче 10 көнендә үк әсирлеккә эләккән. 2 тапкыр әсирлектә булган ул, 1 тапкыр качарга теләгән. Аны ниндидер бер авылда урыс әбисе, бабайсы идән астына яшереп торып, ашатып эшертеп, икенче көнне немецларны алып килеп, яңадан әсирлеккә озатканнар. Шуннан соң әле ул кызыл армеецларга кушылып, әсирлектән соң качып, безнекеләр белән бергә Берлинга хәтле барып җитеп, аннан соң кайтып, шул ук елны 6 елга сөргөнгә. Язмышы чынлыкта исә бик авыр, ләкин анда бик күп мәгълүмат, ләкин без менә әйтеп китегендә тәэсир итә торган вакыйгаларны гына сайлап алдык та, шушыннан үзе дә, ул безнең фильмда үзе дә сөйли, күбесен инде ул үз теле белән сөйли, күбесен без менә художественно-постановочно төшерергә булдык. Кая төшерелде? Ул Лаеш районы, үзенең туган авылы, әлбәттә Казанда. Әлбәттә тарихи вакыйгаларга да әйләнеп кайтып төшерергә кирәк. Шулай бит бүгенге көндә кылашларга кирәк. Монда ким дигәндә инде ярты гасыр 70 еллык вакыйга кергән булырга тиеш. Һәм менә Габдрахман абыйның инде тарихын сөйләп киттең. Гомумән күп кенә татарларның язмышы шундый да булгандыр сугышта катнашкан. Чөнки иң беренче сугышсыз гына инде татарлар җибәрелә торган булган һәм бу бүтән сугышта катнашкан кешеләрнең дә рухына дуга булып ирешсен иде, исәннәргә ярдәм итсен инде. Кино төшерү ул үзе җиңел әйбер түгел, ә монда тарихи кино, менә авырлыклар булдымы? Менә тарихи кино төшергәндә, фильм төшергәндә. Әлбәттә, беренчедән шуны әйтергә кирәк, без бит инде заманага яраклашырга тиеш. Хәзер беләсез, иске йортлар эзләп табу бик читен, бүтән җирдә современный материаллар белән кулланып эшләнеп, бүтән өйләрне яңарталар. Без инде менә Лаеш районында эзләп таптык шундый бер йорт. Анда 83 яшьлек бер әбиегез яшәп ята. Утсыз, электричествосыз пич белән генә менә ничек бар шулай. Шушындый менә мөхиттә төшердек без фильмны. Монысы да инде шын барлык дип әйтергә кирәк. Шын барлык. Ул заманда ничек яшәгәннәр? Алабыз фестиваль кысаларында сезнең фильмны. Фестиваль Нинди көнне кая килергә? Фестиваль сайтыннан бүтән мәгълүматлар булачак. Әлбәттә, бүтәнегезне чакырам. Сез дә килегез, Алмаз. Рәхмәт. Аннары фильмнан соң фикер алышырбыз. Менә шәхси сорау. Сезнең бу беренче эшегез генә түгел, ник башкаларын күреп бетереп булмый? Менә күрәс килә бит, кешене карыйс килә. Интернетка чыгарга ашыкмыйсыз, сез аны нишләп яшереп саклап ятасыз, инде төшерелеп әзер булган киноларында? Дөресен әйткәндә, алар әле дә дөнья күләм фестивалендә сәяхәт итәләр һәм күп кенә фестивальләрнең төп шарты фильмны тамашачыга тәкъдим итмәскә, прокатка чыгармау. Шуңа күрә менә безнең быелга октябрь айларына алар сәяхәтен тәмамлар дип ышанасы килә. Һәм шуннан соң әлбәттә без Рәхмәт. Шуннан да эшләгән эшегез күп, әле эшлисе тагы да күбрәк була күрсен. Һәм безнең
тамашашыларына гына түгел, гомумән дөнья күләмендә тамашашыларны татар киносы дип әйтергә кирәк. Дөрес шул бит. Белән шаккаттырырга насыйп булсын сезгә. Һәм елына бер фильм белән генә шикләнмәгез, тагын сездән фильмнар көтеп калабыз. Рәхмәт. Тра-та-та-тра-та-та бүген театр була. Гомумән әтнә ягы ул театраль як дип әйтсәк дөрес булыр. Ул Хаким Марсель Сәлимҗановтар дисеңме, Рафкат Фәрит Бикшәнтаевлар дисеңме, Зөлфия Зарипова дисеңме, Илнур Закиров дисеңме, әле бу мин белгәннәр генә, белмәгәннәре күпме? Эшесен без бүген сезгә тәкъдим итәчәкбез. Алар Мәңгәр авылы артистлары һәм режиссерлары дип әйтсәк дөрес булырдыр. Әкият иле Курчак театры һәм Улы Мәңгәр халык театры режиссеры Рафис Сәләхетдинов белән әлеге театрның актерлары Алсу Аухадиев белән Рая Сәләхетдинов бүген бездә кунакта. Исәнмесез, хош килдегез. Исәнмесез. Саумсыз, хош килдегез. Кәефләр ничек? Алланың бергәненә шөкер. Афәрин. Һәм 4нче кунагыбызның да исемен белсәк? 4нче кунагыбызның исеме Әкият иле Курчак театрының актеры Кырмыска. Кырмыска ничек сөйләшә? Татар телендә сөйләшәдер дип уйлыйбыз без аны. Өметләнәбез. Мен патриот. Бу Кырмыска нинди спектакльдән? Әйдә улым, нинди спектакльдән Рая сөйләп әле? Менә инде матур гына эшләп киләбез. Татарга сезоныбыз бик уңышлы булды. Инде бик күп урыннар яуладык. Шәүкәт Биктимеров исемендәге республика күләм конкурсында, театр конкурсында беренче премия лауреат. Иделкәем Россия төбәкара театр фестивалендә беренче премия лауреат. Шулай ук Open Fest халыкара театр фестивалендә беренче премия лауреат. Афәрин, котлыйбыз. Әле санап бетермәдең бу, әйеме бөтенесен дә? Санап бетереп булмый инде. Алар бик күп урыннар яулыйбыз. Менә былтыргы сезон бик уңышлы булды диләр. Быелгысы инде тагын да уңышлырак булыр дип ышанасы килә. Репертуарда нәрсә булачак? Бик матур итеп эшләп киләбез Әкият Курчак театры белән. Бик зур рәхмәт аның директоры Илфат Таурисовичка, Илгиз Зәйнигә. Бер-беребезне аңлап матур итеп эшләп киләбез. Алар инде шәһәр балаларына Курчак театрында мәхәббәт уятсалар, без инде үзебезнең менә шушы хезмәтебез белән балаларга, авыл балаларында Курчак театрына мәхәббәт уятып, матур Курчак театры, чөнки гадәттә халык театрлары ул инде гадәти спектакльләр уйныйлар, балалар Курчак спектакльләр түгел. Бу әтнә гомумән менә Казан арты районнары өчен бу яңалык. Шуңа күрә без бу эшкә алындык. Инде бу балалар театры алар бар, мәктәпләрдә дә бар. Менә әле күптән түгел генә Гомәр Мәрдәнов исемендәге исеменә анда безнең театр фестивале булды. Һәрбер мәктәп гомумән Әтнә районы, бөтен Әтнә районы театр уйнады. Театр. Ансы үз эшчәннәр арасында бар, өлкәннәр арасында да, балалар арасында, бик менә Курчак театрлар үз эшчәннәр арасында булган юк бит аның. Чөнки Мәңгәр инде ул фишка ясарга ярата. Менә шулай дигез, мөгез чыгарга ярата. Мөгез чыгарга ярата. Чөнки ул Мәңгәр горурланам үз халкым белән, горурланам хезмәт сигән Әтнә халкы белән. Ни өчен хезмәт сигән? Менә 13,000 населениесе булган Әтнә районында бүгенге көндә бер көнгә 330 тонна сөт бирә. 13,000 населениесе бар. Субханалла. Әтнә халкы театрга тартыламсы? Спектакльләр карарга киләләрме? Алар спектакль карарга киләр. Менә безнең әлеге вакытта Наил Гаитбайның Ничек кияүгә чыгарга дигән спектакль белән гастрольләргә йөрибез. Бу сезнең үзегезгә дә туры киләме әллә спектакльнең исеме? Бу дөресен әйткән минем үземә дә туры килә. Ник дигәндә спектакль буенча кияүгә чыгарга тырышучы кыз бала турында спектакль. Yok anda tırmış kırga икән шул темага табарак тартылышты. Үзегез беләсезме тормышта ничек кырга икән? Ничек уйлыйсыз? Менә сезнең фикерегезчә. Мин әлеге вакытта тормышта түгелмен, но Хәзер спектакльләр өйрәнә инде. Хәзер спектакльдән өйрәнәм. Китаплардан, кинолардан, спектакльләрдән өйрәнәбез. Гыйбрәттән инде, гыйбрәттән. Әле сезнең төп эшләрегез дә бардыр. Менә сез кем булып эшлисез, Рафис абый? Мин үзем шушы ике театрны җитәклим, режиссер булып эшлим. Алсу ул безнең медик,
Раяз инде безнең ул инде бик таныш, әле без бит аның белән генә тукталмыйбыз. Менә Раязның аягы җиңел булды аның. Без бит башладык аның белән клип төшерүдән. Уфалар басы клибында җылы-җылы көпчәктә гәрәтүче бала шушы. Инде аннан соң без күп кенә татар эстрасы җырчыларына бик күп клиплар төшерәбез. Ул менә Уфалар басына булды име. Шуны Альбина Усманова төшердек, Ялгыз кайын. Шуннан соң менә нинди зур Ялгыз бала Зөбәрҗәткә төшердек. Шуннан соң Кытай бала Мишкин, Айдар Фәйзрахманов. Менә дөресен әйтегез, каян вакыт табасыз? Әле бит авыл эшедә ул шактый катлаулы, авыр вакыт таләп итә. Үз эшегездә бар, укуда бар. Бөтенесе дә бар, Аллаһның биргән шөкер, барысына да өлгерәбез. Барысына да өлгерәбез. Иртә торгандагынан сәгать 5-нче яртыдан торасың икән, эшең эшлисең икән, барысына да өлгереп була. Афәрин, күз тимәсен. Төнге 12-гә хәлек. Вакыт күп. Киләчәктә дә шулай барысына өлгереп яшәргә насип булсын. Сиңа укуыңда уңышлар, сезгә тормыш коруда уңышлар теләп калабыз. Сез инде матур спектакльләр чыгарып торыгыз. Без инде Курчак театрының казанышларын гына әйттек. Безнең бит әле Олы Мәңгәр халык театрының казанышлары да бар. Менә бик зур культурная дуга һәм ул моңа хәлек бара иде буада пространство диалога, диалог киңлегендәге международный театрный фестиваль. Менә анда бит Ираннан киләләр, Төркиядән киләләр, анда Германиядән киләләр, Швейцариялардан киләләр. Һәм шул илләр арасында менә быел без дә чыгыш ясыйбыз. Үзебезнең спектаклебез белән. Татарстаннан театр чакырылган булса бер саның Тюз, инде 2 саның Мәңгәрдән. Афәрин, уңышлар теләп калабыз. Кырмысканың исеме ничек булды? Әйтчүндә. Кыртыбый. Тиктирмас. Ярый, тиктирмас, сау бул. Тиктирмас. Кунакларыбыз белән сау булашы, без эшлибез. Әлбәттә, театр турында сөйләшүне дәвам итәбез. Без мәңгәрләр белән танышсак, хәзер Лениногорский егете Алмаз Борханов белән танышырбыз. Kia mera bona me mereya dawe gada goro kina kaluki dunya hai dilwalo ki Хуш авылым хыял спектаклендә яңгыраучы бу җырны күпләр Митхун Чакраборти башкаруындагы аудио язма вариант дип уйлый. Чынлыкта аны һәр яклап сәләтле артист Алмаз Борханов башкара. Гомумән, бу спектакльдәге төрле образлары аны тамашачыга яңа яктан ачты кебек. Кечкенәдән җыр-моңга гашыйк егет театрга урау юллар аша килә. Дөресен генә әйткәндә, гомумән актер булармын дип хыялланмадым. Минем өлкән апам бар, Лили исемле. Ул әлбәттә элек мәктәп куелышларында, клубларда, театрларда катнашып йөри, спектакльләрдә. Мин гомумән андай бер белән шөгыльләнмәдем. Мин укыдым музыка училищесында һәм шуннан соң армия сафларында йөреп кайтканнан соң исәп туды Салаватка яки Венера Ганева курсына укырга керергә дип. Ләкин шундый вакыйга килеп чыкты, Венера ханым белән Салават әфәнденең экзаменнары бер көнне, бер сәгатьтә. Мин сайладым Салаватның имтиханнарын, анда бардым да Салават абый әйтте, мин сине алам ди, ләкин түләүлегә ди. Минем бюджетка урыннарым калмады ди. Әйтәм, ярар, мин киттем, кайтам алайса авылга, минем акчам юк кайтыр, түләргә. Шуннан соң Салават туктале диде дә, каяда шалтыратты, җибәрде Фәрит абыйның аудиториясына, уланда имтиханнар кабул итеп яткан булган. Кердем дә, мин аны белмим кем икәнен, анда утыра Илфир Шатыш, аны да белмим, Илгиз Зәйниев утыра иде ул вакытта, берсен дә белмим инде. Кердем, менә әйтәм, сезгә җибәрделәр. Нигә дим, әйтәм, белмим. Кабул итү комиссиясе Алмазның моңлы тавышын, сәхнә осталыгын уңай бәяли. Менә шулай, гади авыл егете, эретеп ябыштыручы, музыка укытучысы һөнәрләрен үзләштереп, очраклы рәвештә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетына Фәрит Бикшәнтәев курсына укырга керә.
Сәләте белән башкалардан аерылып торганга күрә, аны язмыш үзе бирегә китергәндер мөгаен. Миңа нәрсәләр җитми кебек. Мәсәлән, яуштыручыга укып чыктым. Мин бар итә беләм, ләкин нәрсәдер җитеп бетми. Йөри башладым, тамада булып. О бит инде бер карасам барыбер халык кул чаба, халык тыңлый, кабул итә, син теге җырлыйсың, ләкин нәрсәдер җитми. Шуннан соң мин клубка эшкә кердем, анда йөреп карадым, ләкин барыбер нидер җитмәгән кебек. Мин үзем дә аңлата алмыйм аны. Һәм театрга кергәч, шул берәр елдан соң миңа ничектер күңелемә тынычлык таптым. Максатчан егет буш вакытларында берсеннән-берсе матур эшләнмәләр, йорт җиһазлары ясый. Аның алтын кулларында тимер дә гүзәл чәчәккә әйләнә. Остаханәсенә башкаларны кертми икән, мин анда ял итәм. Минем иҗат лабораториясе ул ди. Белмим, ул ничектер минем үземнең шәхси урыным дип әйтимме соң, да бөтен әйбернең үз урыны бар. Кеше керсә, вдруг я имгәнә, я берәр кирәкмәгән әйберне төшереп җибәрә, я тагын нәрсә. Һәм гомумән мин кеше булганда эшләргә яратмыйм. Мин үз эшемә кереп китеп, иркенләп, тынычлап кына эшләргә яратам. Шуңа күрә авылда эшләгәндә дә мин гадәттә үземнән эшлим. Нинди генә авыр эш булмасын, бора мендерү булса да, пич ясау булса да үзем генә эшлим. Кеше торганны яратмыйм. Алмазның һәр эшкә осталыгын күреп, булганнан бар да була дигән сүзләргә тагын бер кат инанасың. Бер урында тормый ул, һаман укый, эзләнә, иҗат итә, алга бара. Гомумән мин роль өстендә эшләгәндә мөмкин кадәр документаль фильмнар карарга тырышам. Кайсы нәрсәгә туры килә, һәм инде материалның үзен бик җентекләп өйрәнәм. Мәсәлән, берәр пьесаны куясың, пьесаны бер тапкыр укып чыгасың, нәрсәдер бар кебек, истә кебек, ләкин ул теге ялгыш уй. 2 тапкыр укыйсың, 3 тапкыр, 7нче тапкыр укып чыккач, нәрсәдер уже аңлашыла башлый. 20нче тапкыр укып чыккач, уже аңлый башлыйсың. 30нчыда персонажыңны күз алдына китерә башлыйсың, 40нчыда персонаж өстендә эшли башлыйсың, һәм бер 50-60 тапкыр укып чыккач, уже аңлыйсың нәрсә турында әйтергә теләгәнеңне. Ирешкән уңышларның 90% кешенең үзеннән, тырышлыгыннан тора ди алмас. Казанга укырга килгәндә театр дөньясын аз күзаллаган егет бу өлкәдәге осталарның китапларын укып, өйрәнеп, тәҗрибәдә куллана башлый һәм уңышка ирешә. Бүген ул Камал театрының күп кенә спектакльләрендә катнаша, төп рольләрне уйный. Әгәр театрда эшләмәсәм, авылга кайтып төпләнер идем ди алмас. Күңеле белән табигать баласы ул. Кошлар, җәнлекләр телен аңлый кебек, аларны күзәтергә, үзенчәлекләрен өйрәнергә ярата. Үзе тормышны ничек бар, шулай кабул итә. Без бер кашанда менә мин бүгенге кебек кыяфәттә иртәгә булмыйм инде. Мин һаман картая барам, ямсызлана барам, бәлкем матураермын да, кем беләдер. Һәм шуңа күрә кешенең иң зур байлыгы ул акылы, белеме. Камал театрының бәрхет тавышлы, алтын куллы, сәләтле артисты ул. Театр дөньясында якты йолдыз булып кабынган Алмаз Борхановның ирешәсе уңышлары әле алда. Хәер, бүгенге көндә ул яулаган халык мәхәббәте үзе үк зур уңыш түгелмени? Җәен үзебездә дә рәхәт. Жылы булуына карамастан, халык ял итергә ашкына алмас. Нишләп шулай итәләр икән инде алар, әйме? Үзебезнең диңгезебез булса, монда гына ятыр идек тә бит. Юк, шуңа тузлы суның шифасын эзләп, юлга чыгып китәбез, сәфәрләргә чыгып китәбез. Бу миңа тиртергән була инде, үзем белми ул. Бу юлы Гөлинә Шаймуллина безгә шифалы сәяхәт әллә мауыктыргыч сәяхәт тәкъдим итәрме? Монысын белмим, әмма ул һәр вакыттагыша үзенчәлекле булыр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Вәгъдә иткәнчә, бүген без сезнең белән Таулы Алтай буенча сәяхәт итәрбез. Иң элек самолетта Горно-Алтай шәһәренә кадәр очабыз. Аннары арендаға машина алып, Чуз тракты буенча Курай авылына таба юл тотабыз. Бу безнең 6-7 сәгать вакытны алачак. Артык кумагыз, тукталышлар ясап алыгыз, табигатьнең матурлыгы белән хозурланыгыз. Курайга җитеп бераз хәл алгач, гадәти булмаган калкулыкларга Марс 1 һәм Марс 2 тауларына барга киңәш итәм. Бу пейзаж чыннан да кызыл
Кызыл планета слеген хәтерләтә. Биредә фотоларда бик яхшы килеп чыгадылар. Шуңа күрә фотосессия ясарга акчаны да, вакытны да жәлләмәгез. Кызыл планета пейзажын күзәткәннән соң яна юлга кузгалыйк. Бу юлы максатыбыз легендар Алтай авылы Окташка барып җитү. Бу урынның табигаты матур: таулар, Таудыкел, Таудыкөл һәм Сорылыкел күлләре. Теләк булса, чатыр кырып биредә тын кунырга була. Окташтан гейзи шарлавыкларны карарга барып була. Бик матур күренеш диләр. Иртән чатырларны җыеп, ачык һавадагы музей Калбак ташка юл алыйк. Биредә дөньядагы иң зур петроглифлар җыелмасы сакланыла. Борынгы заман Алтай рәссамнарының иҗаты белән танышырга теләүчеләр өчен бу менә дигән мөмкинлек. Аучылар, кыргый хайваннар, кабилә бәйрәмнәре барысы да кыяга чыгып ясалган. Рухи ризык алганнан соң Чуй һәм Катун елгары кушылган җиргә дә барып кайтыгыз. Көне коры һәм җылы булса, чатыр кырып төнгә калсагыз да була. Әмнә киләсе пунктка иртә таңнан чыгып китәргә кирәк, чөнки аңа таба юл чокырлы. Сүз Телецкая күле турында бара. Ул дөнья күләм ЮНЕСКО мәдәни һәм табигый мирас исемлегенә кертелгән. Җирле халык аны Алтын күл дип атап йөртә. Ул бик бай. Биредә 14 төрле балык төре бар. Ярларында сибет ирбет агачы, нарат, ак, кара чыршы, карага үсә. Һавасы күкрәк тутырып сулыйсы килә. Күлдә туристлар өчен катерлар, экскурсияләр каралган. Ярда атка атланып та йөреп була. Ә без Телецкая күленә зәңгәр экраннарга карап сыкланыйк.
Бүгінге менә шулар иде. Пәнҗешәмбе көнне Рус Финляндиясы Карелияга сәяхәт кылырбыз. Әлегә мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гүлинә, рәхмәт, яусын эшең дәвамлы булсын. Сәяхәтләр өчен шуннан да иң мөһим нәрсә ул уңайлы һава торышы. Татарстанга сәяхәткә килергә җыенасыз икән, бездә һәр вакыт кояшлы һәм җылы, һәм моңа хәзер тагын бер кат инанырсыз. Хәтта яңгыр булса да бездә кояшлы. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы, Азнакай, Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 30 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, температура 31 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида аязучан болытлы һава җылылык 31 градус. Төньяк-көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән кыска вакытлы яңгыр 30 градуска кадәр җылыта. Көньяк-көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава 31 градус җылы. Чистая, Нурлат, Мамадышта эссе 30 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми, шулай ук эссе һава торышы саклана. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 30-31 градус җылы. Җил көньяктан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 50%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Җәйләрегез матур үтсен. Яшелчәләр мулдан. Әгәр дә йоклап ятмасаң, кыяры, помидоры, ташкабагы, бурышы, нәрсәләр генә юк. Җәен яшелчә, җиләк, җимеш, ашык, ышын бәлешләрен итен ашарбыз. Шуңа җылы көннәр өчен бик тәмле һәм файдалы ризык әзерләрбез. Моның өчен бары тик кабак һәм каймак кирәк. Аның исеме дә каймаклы кабак, бәлки кабаклы каймактыр. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә кабак кирәк булачак. Соус өчен каймак, сарымсак, яшел тәмләткечләр, тоз һәм борыш. Һәм инде итне дә шулай бергә бирербез кабак белән. Кабакны мин алдан чистартып әзерләп куйдым. Без аны хәзер шапмаклап турыйбыз. Табага май салабыз. Мин инде табаны алдан кыздырып куйдым. Һәм кабакны шунда салабыз. Шулай әзрәк кыза тора. Безгә соус кирәк булачак. Бер 3 кашык каймак салабыз. Тоз, борыш стибез. Сарымсак салып җибәрәбез. Укроп турап җибәрәбез. Соуска шулай суда салып җибәрәбез. Менә безнең шундый соусыбыз әзер булды. Итне әзрәк киябез. Иткә шулай тоз сибеп җибәрәбез. Борыш. Теләге булган кеше аджика да сөртә ала. Табага атланмай салабыз. Шулай безнең алтын су төскә кереп, кабакларыбыз шулай кызалар. Менә хәзер әзер соусыбызны biz kabak üstüne salabız. Hem 10 minut tımalap pişireriz. Hem indi itimizni bir kızgan tabağa salırga gerek. Mine mayı şulay kaynap tura. Mine kabak şunday təmligine əzir buldu. Hem indi itini de şulay salıp yiyelim.
Менә бит ул тәмле ризык. Әзрәк лимон суы сығып җибәрик әле ит өстенә шулай. Һәм инде лимон белән шулай бизәп җибәрик. Тагын яшел тәмләткечләр куйык. Менә хөрмәтле тамашачыларым, каймак белән томалап пешерелгән кабыгыбыз әзер булды. Аның янында тәмле ит тә бик тәмле булып тора. Менә мин сезгә ашларыгыз тәмле булсын дип әйтәсем килә. Кояшлы көннең яктылыгын, күңелләргә чәчәкләр матурлыгын, шелтерәп аккан чишмәнең сафлыгын мин сезгә иман байлыгы телим. Рәхмәт яусын, һәр вакыттагыча ашаган кебек булды. Қалқан сыман бізге файдасы болсын үшін гәрәбә мойынсылар тағып йөрергә киңәш итәләр. Әмма аны да дөрес башкарырга, дөрес кирергә кирәк икән. Бездән берничә киңәш. Ташлары төрле зурлыкта булган муенсаны сайларга тырышыгыз. Эре гәрәбәләр тамакка якынрак булсын, микроэлементлар канга яхшырак барып җитә икән. Ваклары башның арткы ягына туры килсә, тагы да яхшырак. Авыру профилактикасы өчен борчак зурлыгындагы ташлар кулланыла. Һәр бер хатын кызда зауыклы күренергә тели. Күлмәк киеп кенә булмый, аны матур аксессуарлар белән бизәргә кирәк. Мәсәлән, мин бүген менә шундый матур брош һәм йөзек кидем. Алар гәрәбәдән ясалган. Бүген гәрәбә турында сөйләшербез. Гәрәбә ул ылысы агачларының каткан сумаласы. Һәр бер таш үзенчә матур һәм кабатланмас. Ләкин гәрәбә алардан үзенең җылылыгы белән аерылып тора. Аңа кояш нурлары сеңгән. Инде 1000 ел элек гәрәбәне бәхет һәм уңыш китерүче таш дип атаганнар. Ул кешене саклый, энергия бирә икән. Я думаю, что у янтаря вообще нет границ в возрасте. Минем уйлавымча, гәрәбә киючегә шикләр юк. Ул төрле яшьтәгеләр өчен дә килешле. Без гәрәбәне кичкенә балалардан алып, өлкән яшьтәгеләргә кадәр киңәш итәбез. Бу таш тынычландыра, безне гармониядә яшәргә өйрәтә. Кичкенә балаларга кулга килә торган беләзекләребез дә бар. Гәрәбә бик күп төрле була. Аксыл сары, үтә күренмәле, яшел, кызыл, хәтта зәңгәрләре дә бар. Алар арасында иң кыйммәтлесе аксыл сарысы. Элек аны байлар гына кия алган. Аны король гәрәбәсе дип йөртәләр. Чөнки эчендә ком һәм һава бар. Шуңа аны эшкәртү процессы авыррак. Эшкәртелмәгән гәрәбә файдалы. Берничә гәрәбә бөртеген суга салып куйсаң, ул анда кислотасын чыгарачак һәм организмга яхшы йогынты ясаячак. Инде күп гасырлар элек яшәгән Гиппократ та гәрәбәнең файдалы булуын ачыклый. Эндокринологлар калкан сыман биис авыруыннан интегүчеләргә шулай ук эшкәртелмәгән гәрәбәдән муенса тагып йөрергә киңәш итәләр. Ул калкан сыман биизнең функцияларын нормага китерә икән. Ә инде йолдызнамәгә килсәк, астрологлар фикеренчә, гәрәбә барысына да килешә. Тик үгез бозау йолдызлыгы астында туганнарга сак булырга кирәк, чөнки ул аларны фурчуга салырга мөмкин. Хәзер инде гәрәбәне тикшерү ысулын өйрәнербез. Бер стакан суга 3 кашык туз өретәбез дә муенсаны суга салабыз. Чын гәрәбә суда батмый. Гәрәбәдән картиналар, сувенирлар ясыйлар. Алар шулай ук өйгә бәрәкәт һәм мул тормыш китерә дип белгечләр. Вағда иткенче қабат манзарада ашыраштық. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Икенче эш сәгатебезне башлап җибәрик. 9 август дөнья буенча бары уңай хәбәрләр генә булсын дигән теләктә кабат яраткан тамашачыларыбызны сәламлыйбыз. Саулармысыз? Ваиш районының Атабай авылы бүген язучылар һәм журналистлардан торган зур делегацияны кабул итте. Монда әдәби, мәдәни, спорт бәйрәме фәйзуллин йөзүләре уза. Йөзү ярышлары гына түгел, фикердәшләр, укучылар белән очрашу урынында бу. Фәйзуллин йөзүләре быел 44-нче тапкыр узды. Инде урамнарда ук җырлап, гөрләп баралар. Әйдәгез шуларны карыйк әле. Кайбыш районында узган кичке уеннарда Динә Саттарова катнашып кайтты. Ничә яшьтә булуыбызга карамастан, алда гомер бар әле дип куанып яшик. Президент Сәләхов башкаруындагы җыр бу хисләрне өстәр генә. Şaşillerine sin
ашық апасы, сен қарарсың, мен көрмәм. Зәңгәр шәшәк атта тұрған гүлләрдә булай икән шул, гүлләрдә булай икән. Дөнья булгач бик сагынган көннәрдә булай икән. Дөнья булгач бик сагынган көннәрдә булай икән. Туңар булсаң бәгыркәем, ки яңа бишмәтеңне шул, ки яңа бишмәтеңне. Синең утларыңда янып, теләсәң нишләтем мине. Синең утларыңда янам, теләсәң нишләтем мине. Республикабызда 170-тен артык милләт вәкиле яши. Аларның бөтенесенә дә игътибар бирергә тырышабыз. Гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен күрсәтүче чаралар да аз түгел. Шуларның берсе Кайбыш районында узган кичке уен. Безнең иҗат төркеме дә бу районда яшәүче төрле милләт халыкларының гореф-гадәтләрен, мәдәниятен саклап калу, аларны киләчәк буыннарга җиткерү максатыннан үткәрелгән кичке уен фольклор бәйрәменең шаһитләре булды. Кичке уен исме генә ни тора. Көтә сезне Кайбыш чаклары. Олы Кайбышта күркәм гадәткә әверелгән кичке уен бәйрәме республика күләм дәрәҗәдә уздырыла. Әдәм баласының туганнан алып үсеп, бу җиткәнгә кадәр уеннар зата бара. Хәрәкәтле, җырлы, биюле уеннарның төрлесе була. Олар күңел ачу, ял итү, организмны чыныктыру, танышу, кавышу кебек функцияләрне үтәргә мөмкин. Татар халкының драматик иҗаты һәм уеннарына игътибар, аларны күпләп бастырып чыгару татарларда 19 гасырда башлана. Бүген дә аларны кайтару, игътибар бирү күркәм гамәл. Олы Кайбыш авылы урамнары бүген гөрләп торды. Биредә кичке уен булачак һәм анда 4 милләт җыела. Инде урамнарда ук җырлап, гөрләп баралар. Әйдәгез шуларны карыйк әле. Крәшен, рус, чуаш халкы уеннары бер мәйданда. Кайбышта алар дус гаилә булып яши. Кичке уен нәкъ менә берничә халыкның борынгыдан килгән мәдәниятын күрсәтү өчен формалаша да инде. Biz күп милләтле халык белән яшибез. Үзебезнең авылларыбызда, инде һәрбер авылда кичке уен үзенең күләмендә кичерәк минде ул кичерәк авылда кичерәк иттереп, зорак авылда зорак масштабта үтте инде кичке уеннарыбыз. Инде гомумән әйткәндә йомгаклар өчен без инде үзебезнең район үзәгенә менә шундый матур мәйданыбызга чакырып, монда инде бер нәтиҗә ясарга дип җыелдык. Чөнки үзебезнең тирәк күрше районнарыбызны чакырдык. Менә аларга да бик зур рәхмәт. Бүген Чүпрәле районы килде, Буа районы, Әтнә районнары килде. Безне тагын да әйтергә кирәк, байытырга безнең тагын да. Бу бит инде кичке уен нәрсәне аңлата? Менә татар милләтендә үзебезнең гореф-гадәтләребезне, телебезне, мирасыбызны саклый торган йолаларның берсе дип саныйм мин моны. Чөнки без, менә әле урта буын кешеләре дип әйтергә кирәк, без дә шул үзебезнең гореф-гадәтләребезне үзебезнең яшьләргә бирмәсәк, кем бирерсең? Шуның өчен бу бик зур чара дип саныйм мин моны. Бу кирәкле чара, кирәкле шундый матур бәйрәм. Без моны киләчәктә дә дәвам итәбез. Инде менә бик зур рәхмәт әйтәм мин үзебезнең мәдәният министрлыгына. Алар инде матур иттереп хуплап безне теге күтәреп алдылар.
киләчәктә дә республика дәрәҗәсенә күтәреп, матур иттереп, минем уйлавымча, кичке уен безнең Кайбыш районынан чыккан, Кайбыш районының бренды дип калыр дип ышанып калам. Кичке уен монда традициягә кергән. Биредә һәркем үз өлешен кертә. Уеннарга хәтта күрше районнардан да киләләр. Бу шарага Әтнә районынан килдек. Бу шараны без Кайбыш мәдәният бүлеге җитәкчесе Рәмилә ханымнан ишеттек. Ул менә инде 7 ел рәттән шушны матур бездә шара үткәрелә диде. Һәм әлбәттә инде без бу чакыруны бик куанып кабул иттек. Әзерләнеп, үзебезнең Әтнәнең иң матур номерларын, иң матур җырчыларын, иң уста баянчыларын алып, менә шушы фестивальдә катнашырга дип килдек бүгенге көндә. Мы приехали из Держановского района, услышали, что у вас такой великий праздник района, мы не могли не приехать. Всех поздравляем с праздником, счастья, радости, улыбки, чтобы в вашем районе родились одни дети, чтобы ваш район многодетным. Вообще вас люблю. Хайдыцы, привет! Bizning endi bu kishki o'yinda endi ko'rganingizcha turli millat xalqi qatnasha bit endi kirashini, rusi, tatari, mishari barisi birga do'st tatu bo'lib o'zlarining urf-odatlarini, yilalarini ko'rsatdilar, jurlarini ko'rsatdilar. Endi kelajakda da mana shu kishki o'yinimiz davomli bo'lsin degan tilakda qolamiz. O'shalarsiz do'stlar uchun yasharga nasib bo'lsin. Мин сукланып кайтып киттем узган елда, бу елда никадәр гореф-гадәтләр искә алына, йолалар, традициялар һәм шунсына сукланам. Ничә төрле милләт вәкиле, ничә төрле милләт халкы бер-берсе белән аралашып, дуслашып һәм үзләренең гореф-гадәтләрен, йолаларын бер-берсенә күрсәтәләр. Бу үзенә күрә бер традиция, шундый матур һәм бу теге дәвамлы булсын иде. Кичке уен күп милләтле халкыбызның гореф-гадәтләрен, матур йолаларын саклауда башлангыч булсын, яңа матур эшләргә рухландырсын иде. Манзара тапшыру өчен Динә Саттарова, Андрей Корсинский. Җәйнең һичшиксез иң матур, иң күңелле якларының берсе ул су буе. Иксез-шиксез су буен күзәтү үзе бер тынычландыручы күңел давасы. Инде су буйлап йөрү, дулкынның бер-берсенә бәрелүе, җилдән таралган чәч күпме уңай эмоция исти. Бу хисләрне сезгә дә бүләк итәбез. Менә суны күз алдына китерүе булды, хәтта артык тынычланып киттем ахыры. Яршаллы, Мәскәү, Шират Тарусы шәһәрендә сүз ярату проекты турында бара. Ярату сәяхәтен дәвам итә һәм әлеге проект һәм әлеге шара турында без кунакка әлеге шарада катнашучылар, оештыручылар, шагыйрь, журналист, композитор дип әйтсәк тә дөрес була. Гөлчәчәк белән Миләүшәне чакырдык. Кызлар, йолдызлар, саумсыз, хош килдегез. Исәнмез. Гөлчәчәк Шәйхетдин ул безнең хезмәттәшебез булудан тыш, әле ярату проектының режиссеры да. Миләүшә Хайруллина ул әлеге проектның композиторы. Шулай бит? Композитор, пианист да. Искә төшерергә әлеге проект ничегрәк туды? Сөйлә, режиссер апа. Без кызлар белән җыелыштык. Илюся Ахужина, Эльмира Җәлилова, Миләүшә. Җыелыштык та. Гөлчәчәк безне җыйды, оештырды, шул иҗади төркем. Без концерт оештырырга уйладык бергәләшеп. Исме ярату дип уйладык. Аңлашылды. Нишләп әлеге яратуда җегетләр юк?
Bilmiyorum, o momentda ol mezgilde biz yanında yigitler yok idi, olmasa yok idi. Belki sen de birge bolganmızlar edik. Bilmiyorum, o менә шундый кинәт туды ничектер. Һәм biz алай тиген булай күпләп, кайдар еракларга концертларга бик алай күпләп йөрибез дип башта уйламадык та, әмма кызык дәвамлы булды. Яршалыда булдыгыз, Мәскәүдә булдыгыз, инде Тарусы шәһәренә барас. Әлеге шәһәрнең бардыгыз инде, әлеге шәһәрнең бәлки тамашачыларыбыз белеп тә бетермидер, кая урнашкан ул шәһәр. Бу Мәскәүдән ерак түгел, әдә Миләүшә сөйләсен. Миләүшәдә 2 тапкыр булды. Бу Калужская область, Мәскәүдән ерак түгел. Безне Мәскәүдә ишеттеләр концертта, һәм анда Дом литераторов, шундый иҗади инде үзәк бар, һәм алар безне ишеттеләр дә, шакырдылар. Без анда 2 концерт бирдек. Тарусы тамашачы бик җылы безне кабул иттеләр, һәм татар теленә шундый ниндидер кызыксыну. Анда бит урыслар, анда урыслар гына, татарлар берничә кеше генә булды. Безнең Эльмира Җәлилова шигырьләрне укыды, татар телендә укыды, һәм алар тыңладылар, шундый матур музыкаль тел дип шундый сүзләрне ишеттек. Дөрес аңласак, кызлар гына җыелганнар да инде ярату турында үз фикерләрен әйтергә телиләр. Эльмира Җәлилова үзенең шигырьләрен укый, Илүсә җырларын башкара, сез пианинода һәм инде шул кайбер җырларның композиторы, авторы да. Шулай бит? Үзгәрәме менә аның эштәлеге, яки ул Шаулда да шулык булды, Мәскәүдә дә берничә тапкыр шулыкмы, яки Тарусыда шулыкмы, яки үзгәреп торамы? Юк, бу һәр концертта төрле программа яңадан әзерләгән, һәм Тарусыда да бу 2 төрле концерт булды, төрле программа. Без Илүсә белән шундый заниматься итәбез, репетируем, бик әзерләнәбез. Демәк, һәр бер концерт бердән-бер һәм ул берәү генә дип әйтеп була. Тамашачыларның да фикерен ишетик әле, аннан соң әңгәмәне дәвам итәрбез. В наше время, наверное, это лучшее, что может делать человек, созидать такую невероятно красивую музыку, голоса, пение, поэзия. Вчера были в Доме литераторов, сегодня пришли на Велну, на концерт. Очень здорово, спасибо большое. Прекрасный концерт. Душевно, как будто вот мы окунулись, да, вот в эту атмосферу. Нам очень понравилось. Спасибо вам большое. Я давно не испытывала таких чувств. Было что-то невероятное, потрясающее, нежное, утонченное и в то же время очень мощное. Так что мурашки иногда пробегали по коже. Qozon тамашачысында үз фикерләрен җиткерер идек, әмма Qozonda әлеге проект нигәдер булмады. Ни өчен шулай? Без әлеге без дөрес әйткәндә зал эзлибез, үзебезгә туры килә торган. Чөнки без уйлыйбыз шул турыда, әзерләнәбез. Чөнки ул бит инде безнең ничек дип әйтәм, без аны бит үз акчабызга гына эшлибез дигәндә инде барабыз, юл чыгымнары безгә шуңа күрә заллар аренда түләргә кирәк, шуңа күрә без әлеге һәм без матур зал, үзебез теләгән залда чыгыш ясарга телибез. Бу инде гади генә шундый концерт түгел, бу бик зауыклы, шигъри кичә дип әйтсәк буламы? Сез үзегез аны ничегрәк атыйсыз? Менә ярату проекты ул гомумән нәрсә? Концерт, спектакль, минемчә шундый камерный форматта. Бер караганда ул шуның хәле гадиме? Менә мин инде күпме без репетициядә күпме буламыйм. Ничә концерт без эшләдек. Менә мин һәр караган саен мин аны күз яшьләре белән утырам. Белмим, ул ничектер шуны тәэсир итә, нәрсә дә аның сыры, хәтта мин үзем аны әйтә дә алмыйм дөресен әйткәндә. Син талантлы режиссерлар кебек сөйләшәсең. Чөнки дөнья күләм мәшһүр режиссерлар үзе спектакль куйган, үзе эшләп торып. Әйбәт куйган. Мин куйганнар түгел. Әнигә кебек талантлы режиссер. Юк, ул минем режиссерлыктан түгел бит. Ул бит менә кызларның менә Җәлилнең шигырь укый, Җәлил дип Эльмира Җәлилова. Миләүшәнең музыкасы, менә Илүсәнең җырлавы, беләсезме? Менә Белмибез, тизрәк Казанда бер генә әйтәм, менә анда Миләүшәнең үзенең җыры, менә Муса Җәлилнең әнисенең шигыренә язылган җыры яңгырады. Мин репетиция булды, дулкынланасың, барыбер анда ничектер мен аңлап бетермәдем. Мен тыңлап йөрдем, ә монда кайттым да һәм ул җыр миннән чыга башлады. Мин көннәр буе шул җырны җырлыйм. Мин аны язмасын таптым, Илүсәдән сорадым, Илүсәнең язмасы икән, башка кешенекен җибәрдем бөтен кешеләргә, чөнки ул шул хәтле матур. Тамашачыларның тәэсирләнгәне күренеп тора, без инде әлеге видеозәкләрдән аңладык. Шуннан да музыканың теле юк диләр. Сезнең ярату проектының ничек уйлыйсыз, теле бармы? Теле аны яратудыр, бәлки ул бит ярату дигәндә тегендедер.
Сен айттың да кызлар жылда ярату турында дип. Ул андай теген идедер менә егетләр кызлар арасында ярату турында. Төгмән ярату. Менә сен утыргачтан чынлап та сен аны караганнан соң ниндидер менә ярату бөтен нәрсәгә ниндидер акыллык, ниндидер чисталык, менә шундый әйтерсең бигәясең бераз менә аны тыңлаганнан соң, караганнан соң менә шундый ярату ниндидер. Менә күреп торабыз Гөлчәчәк ярату проекты хакында шундый илһамланып сөйли. Димәк, ул канәгать проекттан. Менә сез, Миләүшә, сез канәгатьме? Минем өчен бу бик кадерле проект, чөнки без менә ел буе Илүсә белән бик күп җырладык, репетировать иттек. Бу шундый музыкантлар өчен бик кадерле сотрудничество, ничектер әйтергә. Шундый күп музыканы без уйнадык, чөнки безнең яратуда анда Яхин, Жиганов, Верди, Доницетти, Дебюсси, Рахманинов, шундый классик әсәрләре, татар милли классик музыканың әсәрләре дә үзебезнеке музыка һәм менә шундый микс минем музыкант буларак бик кадерле программалар бу. Нәкъ менә җыр сүзләре сезгә туры килеп тора. Ай, кызлар, йолдызлар, яныгыз, яктырак, әфәрин күз тимәсен. Казанда гына түгел, инде бөтен дөнья буйлап әлеге проектны күреп шаккатсыннар иде. Без казанлар зарыгып көтәбез әлеге зәвыклы кичәне. Кемдер барыбер нәрсәндер ярата. Мәсәлән, Фәйзуллин йөзүләрендә катнашучылар алар әлбәттә йөзәргә ярата. Бу көннәрдә 44-нче тапкыр узган әлеге шара һәр вакыттагыча шагыйрьнең туган көне 4 август тирәләрендә була. Равил Файзуллинга 79 тулды. Без аны чын күңелдән котлап, иң изге теләкләрне җиткерәбез. Хәер, Файзуллин йөзүләре чарасында да бик күп теләкләр җиткерелде. Лаеш районының Атабай авылы бүген язучылар һәм журналистлардан торган зур делегацияны кабул итте. Монда әдәби, мәдәни, спорт бәйрәме Фәйзуллин йөзүләре уза. Күпме язучы килеп, халык белән очрашмаса дөрес булмас иде. Бәйрәм дә нәкъ менә иҗади очрашудан башланды. Мәдәният йортына иң беренчеләрдән булып Алмаз Хәмзин килеп җитте. Шунда ук авылга бәйрәм кәефе таралды. Кунаклар озак көттермәде. Йөзергә яраткан халык шагыйре Равил Фәйзуллин туган көне алдыннан ел сайын менә шулай иҗатташ дусларын җыя. Ул инде күптән йөзү ярышлары гына түгел, фикердәшләр, укучылар белән очрашу урынында. Искиткеч табигате, иҗат яратучы халкы, күренекле шәхесләре белән дан тоткан Лаеш районы мондый бәйрәм өчен бик яхшы урын. Безнең Лаеш муниципаль районы икенче исеме белән Державин төбәге дип атала. Россия Федерациясының беренче юстиция министры, Россиянең бөек шагыйре Гаврил Романович Державин безнең авылдан, безнең Лаеш районы Сакура авылыннан, шушы авылдан Булат Ибрахим, әлеге күрше авылыбыздан Илсия Рихсанова кебек йолдызларыбыз шушы районыбызны тагын да бизи. Шагыйре Илсия Рихсанова милләтебезнең, әдәбиятыбызның, сәнгатебезнең зур шәхесләрен туган ягыма алып кайтуым белән бик бәхетлемен диде. Каләмдәшләремне, үземнең остазларымны, үземнең хөрмәт иткән фикердәшләремне үзебезнең район кешеләре белән, үземнең якташларым белән очраштырасым килде. Рәхмәт сезгә, җәй уртасында шулай иттереп җыелып килгәнегез өчен. Бу очрашу сезнең күңелегездә калыр дип уйлыйм, бу очрашу дәвамлы булыр дип уйлыйм. Шагыйрь Булат Ибрахимов та мондый очрашуларның тансык булуын шигырь аркылы белдерде. Үйсә сөйләшер әйберләр бихисап бу салкын шәһәрдә. Тик нигә соң әле дә? Иртәгә. Әйдәле иртәгә. Әйдәле барысын ташлыйк та сикерик туктамас арбадан. Нилеккә бу синең шөһрәтең? Нилеккә бу сиңа ялган дан? Нигә бу якалы күлмәкләр? Нигә бу ялтыравык савытлар? Шул арба астында җан бирә. Кабатлап булмаслык вакытлар. Равил апа Вәлиуллина Кече Елга авылында режиссер булып эшли. Бүген очрашуга килгән язучыларның әсәрләрен эшемдә еш кулланам. Аларның үзләрен күреп сөйләшү зур бәхет ди.
Менә Булат Ибрахимовны беренче күрдем, башкаларны инде күрәбез, җырыйбыз очрашуларга язучылар белән. Менә бүген Булат Ибрахимов белән таныштым, әле үзе белән кайткач шигырьләрен яхшылап өйрәнергә исәп итеп торам. Бүгенге очрашуга мин зур бәйрәмгә килгән кебек килдем. Мин алдан укыдым, кемнәр буласын, барысы да таныш, барысы да яраткан шәхесләр, язучылар, шагыйрьләр, журналистлар. Бик шатланып килдем. Хәер, мин аларны инде алдан белсәм дә, бер минем өчен зур бәйрәм булды. Бик күңелле, бик матур бара. Шагыйрьләрне яратабыз без. Син беләм, менә Алмаз абиларны шуңа күрә инде гәзит, журналлар укып торгач, без аларны хөрмәт итеп килдек. Безгә бик ошый, Атабай авылы да бик ошый. Менә килгәнебезгә сөенеп тыя алмыйбыз. Язгы ташу булып кузгалырбыз, бер йыгырык булып тупланырбыз. Biz birga deyip, birga, inga, in. Ялкынлы чыгышлар, шигырьләр күп булды очрашуда. Олимп буты ягар чакта, сүнеп барган ушауңа тын өрергә кирәк. Bir iş için, kim bir yansa, şul iş için un yanırga, un döylerge, un yanırga kирәк bizge. Turmuş degen, kolavara, saban tuyda, batır bulup, kolalarga kирәк bizge. Бу урында Ислам Ахмәтҗанов сүзләре искә төшә. Равил абый көрәшчеләр затыннан. Язса җаныңны әсир итәрлек итеп яза, йөзсә узмаслык итеп йөзә. Очрашуның иҗади өлеше тамам, алда Фәйзуллин йөзүләре. Фәйзуллин йөзүләре быел матур, кояшлы, эссе көндә узды. Август тулайым шундый булачак диләр. Моның дөреслеккә туры килү-килмәвен синоптиклардан алынган мәгълүматкә карап тикшерербез. Һәм исән сау булырга кирәк моны тикшерү өчен. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы, Азнакай, Әлмәттә алмашынучан болытлы һава 30 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, температура 31 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида аязучан болытлы һава, җылылык 31 градус. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән кыска вакытлы яңгыр 30 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава 31 градус җылы. Чистая, Нурлат, Мамадышта эссе 30 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми, шулай ук эссе һава торышы саклана. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 30-31 градус җылы. Җил көньяктан талгын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 50%, җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, җәйләрегез матур үтсен. Татарстанның халық шагыйры Равил Фәйзуллин башлангышы белән оештырылучы Фәйзуллин йөзүләре маршы Арча, Яшелүзән, Биектау, Мамадыш һәм башка районнарда узган иде. 1979 елда ул хәтта халыклар аренасына чыгып, Әдрән диңгездә оештырылган. Быелгысы Лаеш районының Атабай авылында узды. Иҗат төркемебез әзерләгән видеоязманы карый башлаган идек. Бу эшне дәвам итәрбез. Лаеш районы Фәйзуллин йөзүләрен беренче тапкыр кабул итә. Ә менә бәйрәм үзе традиция буенча инде 44нче тапкыр уздырыла. Атабай авылында узган мәдәни очрашудан соң делегация Ташкирмән авылындагы елгага килде. Монда чын спорт бәйрәме башланып китте. Баштарак елларда әлеге традицион йөзүләр Казан сулыкларында, Казансу һәм Аккош күле тирәсендә узган. Ә соңгы елларда Равил Фәйзуллин Татарстанның районнарына күз сала. Йөзүләр Яшелүзән, Арча, Бөгелмә, Биектау, Мамадыш районнары елгаларында үткәрелә. Ә быел Лаеш районында Мишәнең Шулманга койган бик матур урыны сайлана. Без Равил абый белән инде шушы районыбызда Фәйзуллин йөзүләре
уздыру теләге булганнан соң бергә кайтып, күлләребезне карадык, Камода язып карадык, берничә күлдә язып карадык. Ләкин инде иң моторы, иң күркәм урын дип шушы урынны таптык. Делегация икегә бүленде. Ярышта катнашучылар һәм яр буенда гына су керергә теләүчеләр. Соңгыларын көймә белән утрауга чыгарып куйдылар. Алар арасында язучы Ләбиб Лерон да бар. Ул Равил Файзуллин башлап җибәргән иң беренче йөзүләрне искә алды. Казанда Маркиз утрауы бар, Казаннан читтә, бераз ара читтә. Шул Маркиз утрауына Сибгат Хәкимнәр, Ариф абый Ахуновлар белән бар, шул вакытта менә Алмас Хәмзиннәр шул вакытларда барган иде. Бер 30-40 кеше булган иде ул вакытларда. Менә шул Равил Файзуллинның йөзүе менә шуның башы шул вакытларда булган дип уйларга кирәк. Судагы иң беренче чирканчыкны Равил абый 5 яшендә үк алган икән. 5 яшь булдым икән, 6 яшь булдым икән. Мине суга ташладылар. Мин бата башлады, мине тартып алдылар. Уллар шаярыпмы шунда инде. Шунда беренче мәртәбә иштибәти инде суга керү ул 5 яшьләрдән булды. Шуннан соң гел безнең белгәннән бирле йөзәм инде. Бүген инде үзенең тормышын судан башка күз алдына да китерми. Акыш күлендә яшим, җәй көннәрендә. Анда кичкенә генә күл бар. Кеше тирән күл дип атала ул. Мин үземә күрә ванна дип җиртәбим. Көн саен анда bir çakırım olmasa da şulşama izlem. Benim için zaryatka da, benim için künge nevide bire, kışta bire diyen kibik sunu bekar otan. Бәйрәмнең иң көтеп алынган мизгелләре килеп җитте. Ярышта катнашучылар бер-бер артлы суга чумып утрауга юл алды. Менә алар Файзуллин йөзүләренең чемпионнары. Татарстанның халык шагыйре Равил абый Файзуллин үзе. Махсус йөзүләргә дип Мәскәүдән кайткан олы улы Алмаз һәм аныгы Ильяс, кечкенә улы Газиз, журналист Данил Ганиятов, шагыйрь Марат Закиров. Йөзүчеләр судан атлап кына барган кебек. 650 метр араны күз ачып йомганчы йөзүп тә чыктылар. Беренче булып ярга Равил абыйның аныгы Ильяс басты. Бу ярышма булмады. Без бергәләп йөздек. Чөнки спасательный кеме 2 генә булды. Шуңа күрә һәрбер кеше артыннан алар өлгерә алмадылар. Мин әз генә просто алдан киттем һәм беренче килдем. Ильяс тыйнак кына барыбыз да җиңүче дисә дә, оста йөзүе белән шаккаттырды. Равил абыйның суга булган хөрмәте гаиләсенә генә түгел, иҗатташ дусларына да күчкән. Шулай да бу йөзүләрнең максаты ярышы гына түгел ди шагыйрь. Bu indi yüzü alın bir niyegine bir sıltavura bunda en mühimi aralaşu. Buna biz hazır bit gel aralaşıp bulmuyor. Kişi aşağı şaba şekup. Abine şu şlay bir yılga bir mertebe diye etsen de şeyge bir mertebe mi? Biz şu şlay hazır indi kuniktik. Nersedir minnen de sırlar koyşan bula koyşan jilabız koyşan yüzemiz deyip. Bizine göre icat kişilerine aralaşu bir kirek. Очрашулар төрле була. Әмма менә шулай табигать кочагында фикердәшләр белән аралашудан да кадерле әйбер бармы икән? Халкыбызның рухи байлыгын иҗат итүчеләр өчен бу аеруча мөһимдер. Манзара тапшыру өчен Лоеш районыннан Лилия Гыйзатуллина, Андрей Корсинский. Min әле сиңа гашык, элеккедәй сөйәм һаманда. Син бар диеп рәхмәт укыйм, тормышымның тәмен аңлар. Ахырын сез республика һәм шәһәр көненә багышланган Болгар радиосының бәйрәм концертында ишетә алачаксыз. Ул күптән күрешмәгән классташлар, туганнар, дуслар җыелу урыны 30 август көнне якыннарыгызны сөендерергә теләсәгез, Болгар радиосының бәйрәм концертына шакыру билеты бүләк итегез. Казанга килгән кунакларыгызны да бәйрәм концертына дәшегез. Яраткан җырчыларыгыз белән бергә очрашып, күңел ачыгыз. Чөнки республика көне ул бөтенебез өчен дә зур бәйрәм. Кунакларыбыз Әрафина Гөньюлина белән Разил Камалов та әлеге концертта катнашачак. Алар бүген студиябыз кунаклары. Исәнмесез, хуш килдегез. Исәнмесез. Мин әле дә сиңа гашыйк.
Bu sıraулар тудыра торган жер. Әллә гашык булмыйча торган чакларыгыз да буламы дип әйтте ди. Юк, менә дөресен әйткәндә, без күптән түгел генә әле туй көнен билгеләп үттек. 8 ел инде менә хәзер бергәләп гомер итәбез икән дип шутлап чыгардык. 8 ел эчендә 3 бала, 8 бәхетле шундый еллар дип әйтегеме? Шулаймы? Шуңа күрә менә мин әле дә сиңа гашык, мин тормышка гашык, мин гаиләмә гашык дип тә әйтергә була. Барыбер менә шушы гашык булып яшәргә кирәктер дип уйлыйбыз тормышка. Нишләптер рәзил килешми бугай бу сүзләр белән баянны кочаклаганда килеп утыра. Бу җырны сине бәлки баяныңа багышлап җырлыйсыңдыр дип әйтте ди. Һәркем үзенчә инде чамалый. Сез бу җырның авторлары беренчедән шуны белергә әле. Әлеге җырны сез Болгар радиосының концертында башкарачаксыз. Авторлары кем? Авторлары безнең күптән инде иҗат иткән сүзләр авторы Айгөл Вәлиуллина, көен язды Оскар Усманов. Сезнең җырларда һәр вакыт ниндидер менә конфликт дип әйтеп булмаган, ниндидер каршылыклар дисең, ниндидер авырлыклар ашу чыгып, мин әле дә гашык яки тапшырылмаган хатлар, дуэтлар, шулай бит әйме. Менә үзегез махсус излисезме яки сезгә шулай күбрәк туры киләме, күңелегезгә якынракмы? Җыр үзе эзләп табадыр. Конфликт пряник кенә түгел, җырларда дип әйтәм. Менә әзрәк кенә балландырып та җибәрәсе килә, дөресен генә әйткәндә, без ан турында еш уйлыйбыз. Безгә дөрестән дә менә шундыйрак җырлар күбрәк рәзил әйтмешле җырлар безне үзләре эзләп табалар. Һәм менә без аны сайлап алганда, никтер менә шундый мәгънәлерәк, әзрәк серлерәк булуын телибез. Бераз дөрес җиңелрәк җырларга да урын калдырырга кирәк. Җәйләрегез ничек уза? Нәрсәләр эшләп өлгердегез? Кемдер менә җиләккә бардыгызмы? Фәйзуллин йөзүләрен карап беттек без әле генә сезнең белән әңгәмә башлаганча. Кемдер пишәндә, кемдер уңыш җыюда, кемдер ялда, сезнеке ничек үтә? Biz indi şu 3 малайыбыз белән мәшкиләбез, шуларның кайсын менә мәктәпкә, 1нче класска безнең быел улыбыз барачак, икенчесен бакчага өйрәтеп йөрибез, менә өченчесен инде гел кулдагына күтәреп йөрибез. Хәзер дә ул кулда сезнең белән студиога килде, ләкин минем кайф юк, мин чып тормыйм дип. Менә шулар белән көрәшеп ятабыз. Иҗатка килгәндә нинди яңалыкларыгыз бар? Менә шул яңа җырыбызны тәкъдим итмәкче булабыз инде концертта. Беренче тапкыр әле башкарган. Әле генә башкарган безнең. Димәк, бездә дә премьера булган. Премьера, җырның премьерасы. Кушымтасының. Аннары яңа клиплар өстендә эшлибез. Яңа җырлар туплау гомумән үзебезнең гаиләбезгә, үзебезнең иҗатыбызга хас булган матур шундый җырлар иҗат итү инде, дөресен әйткәндә. Репертуар туплау. Сез өйдә дә бергә, эштә дә бергә, иҗатта да бергә. Менә һаман бергә булу ул ардырмыймы? Күбәләктән сораган кебек. Әйтәм, күбәләк бу кадәр күп ушып армыйсың син ничек бер-берегезне армыйсыз бу да. Алай гел бергә дә түгел инде. Төрлечә була. Гел бергә инде без аңа ияләнгән генә инде хәзер. Шулай микән? Без инде хәзер миңа калса теге айрым-айрым каядыр барсаң, ничектер миннән Рәзил кая дип сорыйлар, Рәзилдән Рәфина кая дип сорыйлар, һәм бездән дә нәкъ шулай сорыйлар. Бер кая барсаң кая хатының диләр. Әйтмәгән хат юк, Луиза кая диләр. Шул шикелле ул инде хәзер айрым-айрым безнең тормышларны күз алдына китерү мөмкин түгел. Уртак балалар, уртак ипотека дип әйткәндәй берләштерә торган инде. Берләштерә торган безнең хәзер инде бик кирип шумдык инде бергәләп. Шуңа күрә бергәләп йөзәбез. Бергәләп йөзәргә насыйп булсын Аллаһ табада. Август республика шәһәр көне уңайнан тамашачыларга сүзегез, мөрәҗәгатегез. Әлбәттә шушы матур чарада көтеп калабыз барыгызында. Килегез, яңа җырлар ишетерсез. Без үзебезнең җырыбызны тәкъдим итәбез. Шулай ук Рәфина. Хәзер инде артистларның да шундый сәхнәгә сусаган мәле. Шуңа күрә миңа калса бу концерт аеруча ниндидер бер энергетикага бай булыр. Рәхим итегез. Без бик теләп күрешәсебез килә сезнең белән.
Жайның матур жылы күннәренә алданып та була, шуңа куркынычсызлык кагыйдәләре турында онытмагыз. Балаларыбыз һәр вакыт күз алдына булсын. Су куйнуларның да тәртибен истән чыгармагыз. Аллаһ Тәгалә сакланганны саклармын дигән. Шуңа үзебезнең һәм якыннарыбызның сәламәтлегенә игътибарлы булыйк. 2 сәгать дәвамында сезне белән Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм һәр вакыт үзенең якыннарына игътибарлы булучы Луиз Закир белән Алмаз Гараев иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Бүгенге эфир өчен дә рәхмәт.